Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Исәнмесез Хызур ТВ каналын караучы хөрмәтле тамашачыларыбыз. Сезне хәерле сәгатьтә тапшыруы сәламлый. Сезнең белән мин Резидә Саляхова. Кадерле тамашачылар, бүген бездә кунакта бик кызыклы шәхес. Дин һәм театр. Әлеге ике юнәлешне бергә кушып алып барырга мөмкин микән? Менә шушы сорауларга бүген җавап табырбыз. Бүген бездә кунакта Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты. Бик танылган шәхес, нәфис сүз остасы, танылган алып баручы, Татарстанның атказанган артисты Фәнис Җиһанша. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, Резидә ханым һәм хөрмәтле тамашачылар. Син бит инде хәзер ничә еллар, 20 елдан артыкмы инде сез театрда? 95 елдан бирле эшлибез. 95 елдан бирле. Бу бит инде ничә еллар узган дигән сүз. Менә дингә килүегезгә ничә ел инде хәзер? Шул шама дип әйтсәм, ялганлаудан курыкмыйм, ләкин бераз 1-2 елдан соң театрда эшләп киткәннән соң, Тинчурин театрында Илдус Фәйзнең эшләп жүргән мизгелләр иде. Аның белән авылдаш күрше авылдан Марсель Сабиров дигән. Менә ничектер без шулай бергә туры килдек тә эшлектә, аларның шул насихаты белән, Аларның тәэсире тидең димәк сезгә. Вәгазьләре белән мин башка аралашу кешеләренә килеп чыктым. Алар белән тагы да киңәйтеп, һәм мине Марсель Хаким улы Сәлимҗанов эшләгән дәврдә бәлки хаҗга барып кайтырсың, менә загран паспортларың булган кешеләрне җибәрү мөмкинлеге бар дигән хәбәр белән оптым илаһим шулай китеп тә барды. Мин менә шунда Артистлар төркеме идеме ул ниндидер? Юк, артистлар төркеме соңрак китте. Бу 25 яше тулмаган яшьләрне Татарстаннан король кунак итеп махсус җыелу программасы оештырылган иде. Димәк сез әле хаҗида. Ну, Алла кабул итсә хаҗи инде, бирсен Ходай. Ярый, бирсен Ходай. Ислам дине тарафыннан театр хакыйкатькә илтсә, ягъни кешелек дөньясына ниндидер файда китерсә, рөхсәт ителгән гамәлдән санала. Синеңчә ничек, Фәнис абый? Бүгенге көндә театр шушы таләпләрне үтиме? Миңа калса, театр гомумән үзе төзелгәндә менә шушы хакыйкатькә хезмәт итү юлында булырга тиеш. Габдулла Тукайның нәкъ менә яктылыкка нурга итү аның дөрестән дә шушының фундаментына чыгып эшләнгән. Шуңа күрә миңа калса, әгәр дә начарлыкка, явызлыкка, хөсетлеккә, ниндидер теге яралмаган, тыелмаган әйберләргә дикән, ул чагында әлбәттә ул театр дип аталудан туктый. Ислам дине белән берләштергәндә мин, ой, шундый кызык информация миңа бирделәр Мәскәүдә вакытта. Әйттеләр, әгәр дә революция булмыйча, безнең илдә менә шушы дини яктан тормыш алга бара икән, театр менә шушы ислам динен пропагандалаучы иң актив чараларның берсе булыр иде дип, һәм әлбәттә безнең бүгенге көндә сәхнәдә бара торган теге ничектер муллаларны бераз киемсетебрәк, дин эшмәкәрләрен бераз начар ягын күрсәткән, заказ буенча язылган спектакльләр бөтенләй булмас иде. Бәлки булыр иде, ләкин икенче күзлектән каралган булырлар иде. Шуңа күрә мин инанып әйтә алам, безнең театр революция булмаган булса, нәкъ менә син алда әйтеп киткән шушы фразаның иң якты флагманы булыр иде. Тагын менә шундый фикерләр бар, миннән сораган, шәхсән миннән сораганнар бар. Менә сезне бит инде сәхнәдә чит ирләр кочаклый, чит ирләр үргә мөмкин. Син бит үзең никахлы хатын дип. Менә сездә бит инде. Син нәрсә җавап бирәдер шуңа? Юк, минем җавап түгел, сезнең җавап кызыксындыра безне. Минем җавапмы? Әйе. Ул минем хезмәтем, ул минем һөнәрем, дим. Аллаһ Тәгалә кушканча мин шушы һөнәргә килгәнмен, шуңа күрә мин бик теләп башкарам әлеге һөнәрне. Кочаклыйм, үбәм. Эшем кушкач, әйе. Сез нәрсә дип җавап бирерсез? Беләсезме, Резидә, театр бит ул уенга корылган, ул тамаша. Әгәр дә инде син әлбәттә анда хиссез дә булмый, ләкин без бит шикне тоярга тиешбез. Шунда әгәр дә Юк, андай актерлар булган бит, шикне тоя алмаган. Мәсәлән, менә Мөхтар Мутин Ателланы уйнаганда, Дездемонаны уйнаучы актрисаны чынлап буа торган булган дип сөйлиләр. Шуңа күрә менә монда да шул хатын-кыз, ир арасы
Гомумән яраклы әйбер, ярамаган әйбер алдында үзең чикне куярга тиешсең. Ләкин шулай да күп кеше бит менә сәхнә артында нәрсәдер бар инде буларның ди. Менә сәхнәдә шуның хәтле уйнагач, сәхнә артында да монда нидер бар ди. Комплимент дип кабул итәргә кирәк димәк. Шуның кадәр ышандыра алгач, әйме? Ярар. Менә шундыйрак сорау. Француз философы, язучысы, драматургы Дени Дидро театр сәнгате турында шундый бер фраза әйткән. Мин театрдан да тагын да нәзакәтлерәк форма һәм пак әхлак таләп итә торган һөнәр белмим дигән. Сез менә шушы гыйбарә белән килешәсезме? Юк, килешмим. Әлбәттә килешмим. Мәсәлән, минем беренче профессиям укытучы. Ул театрга караганда да тагырак, ул бик нечкә психолог, чөнки син анда балалар белән эшлисең. Син балаларның киләчәгенә инде ничек авторитет буларак та, һәм дә инде белем буенча да аларга нигез салучы театрга бит кеше килә, карый үзен күрсә, сиенәдер сушаса, ашамаса инде кайгыра, шуның белән бетергә мөмкин. Ә монда балаларның ул менә врач хезмәте кебек укытучылар. Шулай ук врачлар да Кеше язмышы белән итәләр. Ә ул театр хлеб и зрелище дигәннәр, халыкка шул кирәк. Ләкин театрның бер ние бар, аның бер үзенчәлекле ягы бар. Ул менә башка сукмыйча гына ничектер ниндидер бер теге эйфорияга, ниндидер матурлыкларга, тетенгә артистларга төреп үзенә әйтәсе килгән фикерне җиткезә ала. Укытучыларга бит грамотно бөтенесен аңлатырга кирәк. Врачка уңга солга кисәргә ярамый, кешене үтерергә мөмкин. Шуңа күрә аларда нәзеклелек, нәзберклелек һәм төгәллек күпкә мөһимрәк театр сәнгатенә караганда. Рәхмәт. Рәхмәт җавабыгыз өчен. Үзеңгә рәхмәт, шундый акыллы Дидро дидең мәл син. Дени Дидро фәнсәве исемдә калдыр, яме. Язып куй кайткач. Француз. Тамашачылар гафу итегез, мин чынлап беренче ишетәм бу исемне. Кайтып укырсың, яме, драматург, аның пьесалары да бар. Бәлки сиңа атап берәр пьеса да куярлар сезнең театрда, шулай бит. Без инде сезне театр артисты, кино артисты, алып баручы итеп кенә түгел, әле бүгенге көндә бик шундый модный бер сүз бар, блогер итеп тә беләбез. Инстаграмда инде бигрәк тә сезнең 16 меңнән артык язылучыгыз бар. Менә шул турыда сөйләшик әле. Бу Инстаграмда шулай актив булугыз сезнең өчен нәрсә ул? Ул күңел бушату урынымы, әллә инде тагын бер танылу мәйданчыгымы? Күңел бушатуга килгәндә белмим. Мин мәсәлән анда ничек дип әйтергә, проблемаларны күтәрүне, чишүне миңа калса Альмодоварның бер фильмы бар. Ул әйтә, грязный белье надо стирать дома дип. Үзеңне булган проблемаларны, күңелне бушату нигә кешегә чыгарып салырга? Үзең аны хәл итәргә тиешсең, якыннарың, дусларың белән. Бәлки ул шәхси проблемалар түгел, менә хәзер бүгенге көндә андый проблемалар күп бит. Җәмгыятьтәге тел мәсьәләсеме, дин мәсьәләсеме, аларны уртага салып сөйләшсәк. Дөрес әйтәсең, ләкин политика безнең шул хәл ике яклы әйбер, анда бик үзенчә урталыкны табырга кирәк театрда кебек тә. Миңа менә шушы флешмобларда катнашырга теләп, әйдәгез әле тиз әйткечләрне яздырыгыз әле безгә менә флешмоб иде. Әйдәгез әле менә мәкаләләрне әйтегез әле, яисә Гапла Тукай көннәренә 2 еллык юбилейларына багышлап шигырь флешмобы башланды. Күптән түгел генә. Мин шуларга ярар дидем дә инде. Алар куя башладылар. Шуннан соң 16 мең дә шул подписчиклар шуннан кергәндер дип уйлыйм инде. Блогерларның аларның 100дән артып китә. Йолдызларның 16 миллион янында 16 мең мин ул теге ул хәтле син әле күпертеп сөйләгән кебек ниндидер андый шәхескә ия дип уйламыйм. Менә бит минеке 6 гына фәнсәве, сезнеке 16. Аерма бит зур. Әлбәттә зур, чөнки мин үзем дә озын ничә яшь теге? Мин үземнең буем озын. Шулай кирәк. Син бит инде кара җабык кына, тыйнак кына. 6 меңдә бик җиткән инде сиңа. Булар әле, булар Алла бирсә. Ләкин бит максатта 6 меңдә дә 16 меңдә дә түгел. Ул ихласлыкта. Ул мин чынлап та, мәсәлән, нинди кино карадым, ошый каминаны язып куям. Миннән бик күп сораучылар бар. Аннан соң спектакльләрне сорыйлар. Аларга нишләптер менә сайтка кирип, театрның сайтына кирип карарга ялкауландырамы, ирендереме? Ә болай бастың, килеп чыктың, мин инде үземнең уйный торган спектакльләрне әлбәттә куям. Гастрольләргә киткәндә, мәсәлән, мин бик яратам сәяхәт итәргә. Инде театр белән гастрольләргә йөрү ул минем тормышымның Бигрәк тә якын дустыгыз ишәк белән. Әйе, бер җире. Инде ничә ишәкне җирләдем, инде шулай җире. Ничә ишәкнең башына җиттегез?
Башына җитмәдем. Аллаһ Тәгалә үз янына алды. Мин башына җитүче түгел. Шуңа күрә ул минем менә ничектер микс дип әйтер. Анда барсы да бар әзәзләп кенә. Шулай да күбрәк иҗат турында инде. Реклама дисәк. Иҗат турында. Мәсәлән, бар эшләрен башлап җибәрүче бизнесменнар алар әйтәләр иде, сездән мәсәлән мин бал сата башлаган, балны куеп булмас микән дип мин әйтәм, пожалуйста, ярар куегыз. Бушкамы? 5000 доллар. Ого, сезнең Әлбәттә бәяле. инде бушка, башлап җибәргәндә бушта. Башлап җибәргәндә. Ярар. Но алар сезгә бит инде аның өчен бер банка бал булса да бирәләр. Бирәләр алар менә шушы банкалар. Әйдә бу баллар турында сөйләшмәйек. Ялыйк бу теманы. Килделәр. Ярар, әйдәгез намаз темасына күчәбез. Әйдәгез. Менә сез бик эшегез күп бит инде сезнең. Менә әйтеп киттек инде блогерда, фәләндә, төгәндә намаз укырга вакыт табып буламы? Күп кеше әйтә бит инде, минем эшем бик күп, мин 5 вакыт намазны укып бетерә алмыйм ди. Мин аны проблема ясаганым юк. Мин үзеннән үзе бара, шулай киткән инде. Безнең театрда Аллага шөкер мөмкинлекләр тудырылган. Репетиция вакытында безнең тәнәфесләр каралган, спектакль вакытында антракт белән бара. Спектакль вакытында минем намаз вакыты җитте дип чыгып китәргә мөмкинме сездә? Мин авыз ачыр вакыт җитте дип уйнаган вакытта артым белән борылып авыз ачам. Спектакль барышындамы? Әйе. Тамашачы ул вакытта шулай ук суын ичеп куеп авызын ачамы? Белмим, мин ул вакытта артым белән утырган булам, тамашачыны күрмим. Сез аны әйтеп эшлисезме, Юк, әллә юк, инде. гафу итегез, мин авыз ачам әле дип. Җәмәгать уйна тукталып торам, авыз ачыр вакыт җитте. Болай гәҗитеңне җәеп, йомыркалар ватып, бутербродлар ашап утырбыйсың инде, җимеш калып куясың. Җомга намазы турында нәрсә? Җомга намазында аңлыйлар, җибәрәләр. Җибәрәләр. Әйе, барабыз. Аллага шөкер. Әлхәмдүлилләһ биргәненә шөкер. Яхшы. Менә безнең Чөнки тапшырыгыбызны җомгага барган кешегә ирешкән савапларны белсә, йөри алмаган гарип кеше дә үрмәләп барыр иде җомга намазына. менә җомга намазы турында сүз кирип киткән икән, безнең даими рубрикабызга тукталыйк әле. Сездән сорау. Bismillahirrahmanirrahim. Birinchidan ixtibor etirga kerak. Qur'on Karimda Alloh taolo jumg'a degan ayrim sura berdi bizga. Ya'ni Qur'onda ayrim sura jumg'a deb ataldi. Hammana shu surada Alloh taolo jumg'aning tip o'zinshaligini bizga yetkira. Ayta Alloh taolo Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu. Ya'ni Alloh taolo murojaat ita musulmonlarga g'ina. Ya'ni butun kishiga da tugil. Mana bunga ixtibor etirga kerak. Tub o'zinshaligi shundan iborat. Alloh taolo ayta butun musulmonlarga da iza nudiya lis-salati min yawmil jum'a. Jum'a kunida agarda azon aytilsa, chaqirilsa, fas'au ila zikrillah. Allohni zikr qilirga oshig'iz, ya'ni jum'a namozini oshig'iz deganni anglatadi. Fas'au ila zikrillahi va zarul bay' ham tashlag'iz o'zingizning savdolaringizni, ishlaringizni, ya'ni jum'a vaqtida azon aytildi ekan, kishilar xotin qizlarga qog'ilmay, bolalarga da ul qog'ilmay, kishilarga, balag'atga yetgan erlarga qog'ilavul, alar bitinisida ishlarini tashlab, o'zini musulmon deb sanagan deb tag'in bunda asosliqlarga kerak. Alloh taolo musulmonlarga murojaat etadi. Alarga jum'a namozina baru farz. Mana bu oyatga tayansak. Ya'ni kishilar, erlar ishlarini tashlab jum'aga borga tiyish deganni anglatadi. Fas'au ila zikrillah. Alloh taolo aytadi, oshig'iz dey. Tege g'adigina borg'iz deymi? Oshig'iz, tashlag'iz butun ishingizni. Alloh taolani iska tushirga, ona o'g'illarga namoz o'qirga oshig'iz dey. Zalikum khayrul lakum. Bu sizning uchun xayrliroq dey. In kuntum ta'lamun. Agar da bilasiz kelsa. Shunga ko'ra jum'a namozina boruvning tub sharti musulmonlarning kishi bo'lirga kerak endi albatta, ham endi musulmon bo'lirga kerak endi, ham endi safarda bo'lmoq kerak, salomat bo'lish kerak, suqir bo'lish kerak, ham irikli bo'lish kerak deb aytishga kerak. Mana shu kishilarga jum'a farz, mana shu oyatda mana shu kishilarga qog'ila hammaning tub o'zinshaligi shundan iborat. Endi qo'yber hadislarda kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdi, quyosh qoliqqan, quyosh chiqqan mana kunning eng yaxshisi ul jum'a kuni degan. Ham endi bu kunni jum'a kunida Alloh subhanahu va taolo
Адам алейхиссаламны барлыкка китерде. Аннан соң аны кире җәннәткә кертте. Аннан соң шул көнне җәннәттән чыгарды. Һәм кыямәт көнедә, менә дөнья беткәч, ахыр заман дип әйтәләр инде безнең татар халкында, менә дөнья тамамланган вакыт, кыямәт кубарылган вакыт дип әйтимме, менә шушы җомга көнендә була. Җомга көнендә ни өчен җомга? Җомга дигән сүзнең мәгънәсе дә җәмага дигән сүздән алынган, ягъни җыелу. Мөселманнар бергә җыелып, бер-берсенең хәлләрен белеп, бер-берсенә сәлам биреп, дигәндә ниндидер бер менә бу кардәшлекне саклау ниятеннән дип әйтергә кирәк. Һәм инде икенче мәгънәсе ул кыямәтне хәтерләтәчәк. Кыямәт көнендә дә Аллаһ Тәала бөтенсен җыеп ала. Ул ана шул җомга көнне булачак. Демәк, сезнең театрга килгәнгә инде 22 ел узган. Менә шушы ел эчендә, шушы вакыт аралыгында сез инде ничә образ тудырдыгыз? Санаганыгыз бармы үзегезнең? Санаганым бар иде, кайчандыр теге 10 ел эшләгәндә. Званиягә тутырган, кәгазьләр тутырганда. Ул вакытта күпме иде? Ничә булды икән? 30-га якын булгандыр инде. Хәзер инде 50-60лап җыелгандыр, шулай бит. Әлбәттә, һәрбер образда 37 исемә төште. Ул вакытта 37. Менә хәзер инде 60лап җыелгандыр, һичшиксез. Әлбәттә, һәрбер образ синдәге ниндидер, һәрбер образда синдәге ниндидер бер гадәтме, холык үзенчәлеге чагыла, шулай бит. Менә ләкин сезнең рольләрегез арасында сезгә иң туры килә торган, ягъни сезнең холкыгызга туры килә торган рольне Хуҗа Насретдин диләр. Бу чыннан да шулаймы? Хуҗа чыннан да сезгә ошаганмы? Белмим, инде әйтә алмыйм. Ничек инде әйтә алмыйсыз? Уйлыйм бит әле. Уйлау тоже бик мөһим әйбер тапшыруда. Шулай акыллы күренү өчен. Хуҗа ул суфыймы сезнеңчә? Әлбәттә суфый. Әлбәттә суфый, ул бик ничек дип әйтергә, ул куелганда, нәкъ менә шушы тематиканы, аның менә бу тормыштагы халык өчен мөһим булган әйберләрдән ваз кичеп, бөтенләй икенче пласта яшәргә тырышу һәм дә инде халыкның үз аңын үзгәртергә тырышуы, миңа калса ул суфилык кына да түгел, тагы да тирәнрәктер. Ой, Резида, бу бик катлаулы тема. Кирип тормыйбызмы анда? Кирип торсак, монда безнең Чыга алмабызмы? театр, суфи, җиһанша, хуҗа дип бер тапшырыш эшләргә кирәк. Ярый, алайса бу теманы аерым. Мен хуҗа турында сорау бирүең бик әйбәт. Әлбәттә, минем өчен бу бик якын рольләремнең берсе. Чөнки артистлар күпме генә әйтсәләр дә бөтен рольләребезне яратабыз дип, ләкин алар арасында бар яратканы, күңелеңгә якын килгәне шул ук кием кебек килешеп бетмәгәне, инде тора бара кыса башлаганы. Бу ничектер менә үз чорына, үз заманына туры килде. Һәрбер чорның үз хуҗасы булган кебек. Мин аны бик гениальный роль дип әйтә алмыйм, бик гениальный спектакль дип әйтә алмыйм. Чөнки анда безнең Садаллаванус һәм Нәкыйсәнбәт әсәрләре бергә үрелеп бара һәм ике теманың менә ничектер синтезга кирип китә алмау, ул күренәдер дип уйлыйм. Шуңа күрә, ләкин шулай кирәк булган, шулай тиеш булган. Аны Фәрит абый да, Бикчантаев та бик шулай табигый кабул итте. Без дә, артистлар да кабул итәбез. Тамашачы. Но бүгенге көндә ул ничек дип әйтергә әйбәт бара. Ишәк һаман да гастрольдә инде. Сәяхәттә. Сәяхәттә түгел, Казанда булганда, ул Казанда безнең белән. Менә сез бит, без сезнең Instagram шилтәреннән күрәбез. Ул бит еш кына сезнең белән әллә кайларга китә. Әйе, ул минем ишәк бик кызык, чөнки аның двойниклары бар. Мәсәлән, без Петербургта гастрольләр вакытында цирктан килде безгә ишәк. Екатеринбургта булган вакытта шәхси хуҗалыктан килде ишәк. Мәскәүдә булганда, белмим, каян килгәнен. Прагада инде анда зоопарктан алган идек ишәк. Дубайда инде мискинкәем үлде. Нәрсә булды? Эссе. Ул Дубай ишәк идеме соң? Нишләп үлде соң ул Дубай ишәге эсселеккә күнегелгән? Менә мин дә шулай дип аңлаган, күрәсең инде хаталарга теләп безгә карт ишәк биргәннәр. Шакта да күзләрем әйтеп карап торды да, мәйтәм беренче тапкыр камера күрә что дип бик каты кычкырды да үлде. Кызык та Кызганыч та.
Белмим, миңа кызганыч булды, сен ишеп кызыкты. Юк, син көлгәнгә генә көләм, мин миңа булай кызык түгел. Мен сабый, менә шушы спектакльдә дә, Хуҗа Насретдин спектаклендә дә, Зәңгәр-Шәлдә дә, күп кенә спектакльләрдә ишаннардан көлү темасы бар, шулай бит. Ләкин сез аны тамашачыга диннән көлү итеп түгел, киресенчә дөрес мәгънәдә иттереп, ничек аңлатасыз тамашачыга менә шушы фикерне? Менә син шундый җавап биреп бетердең инде биргән сорауга. Дөрестән дә Шәмс-Камәр спектакле булсын, шул Зәңгәр-Шәл спектакльләре булсын, бездә бит ничек каралган яшь йөрәкләр, алда әйтеп киткәнемчә, языла менә шушы советлар күзлегеннән дингә мөнәсәбәтне белдереп. Бүгенге көндә андагы акцентларны алсаң, ул чынлап та мин күз алдыма китерә алмыйм, мәдрәсә бетермәгән, укымаган, ниндидер надан кешенең ишан булып хезмәт итүе, халыкка ниндидер шушындый гыйбрәтле вакыйгалар сөйләп, аларга ниндидер үрнәк күрсәтүче кеше, ул чынлап та зур белем иясе булган. Моны инде спектакль чыгарганда без артык теге шәнечкеле моментларын төшереп калдырабыз. Ул режиссер белән, актерлар белән бергә эшләнә, һәм миңа калса, менә шушылай, шушындый тандемда бүгенге көндә безнең ничектер дингә булган лояль мөнәсәбәт күренә спектакльдә. Анда фикерләр килмәдеме соң Юк, сезгә? килмәде. Сез диннән көләсез бит. Булган Зәңгәр-Шәлне Марсель абый сөйли торган иде, куйган вакытта яңа бинада, даже мәчетләрдән килеп спектакльне куйдыртмаска дип, икән кебек әйберләр оештырып җиргәннәр. Мине ишан ролен алды, шуннан соң миңа 26 яшь иде. Аны инде Шәүкәт абыйлардан соң артистлар пенсияга чыкканда гына ниндидер теге тормыш юлының нәтиҗәсе итеп уйный торган рольне миңа әле тормыш юлым, сәхнә тормышы башланганда гына бирү бик җаваплылык, һәм мин укый башладым шушы ислам турында, дин турында, менә ул да кирип китәргә тәргеш булгандыр инде. Шул зур шәхесләр белән таныша башладым һәм мин аңладым, чынлап та булган андый кешеләр, ләкин ул дин түгел, дин андый булмаган, ләкин менә шушы диндә хезмәт итүче кайбер очраклар булган, һәм менә шушы безнең спектакльдә дә ислам динен күрсәтмибез, ислам динендәге шушындый шәхесне, кешене күрсәтәбез. Монда бутарга ярамый. Аңлашылды, рәхмәт. Фәнсәвый, миңа калса, сез безнең тапшыруның иң серле кунагыдыр. Чөнки менә сез бер яктан бик ачык кеше, шулай бит. Ул менә аралашудан да сизелә, социаль челтәрләрдә дә күренеп тора. Ләкин икенче яктан сез бик йомык кеше миңа калса. Менә без сезнең шәхси тормышыгыз турында берни дә белмибез диярлек. Сез тормышыгызда менә шушы бүленешне ничек алай булдыра алдыгыз? Шәхси тормыш бит инде аның төбендә ята, шәхси дигән сүз. Масса күләмле тормыш дип әйтмибез, бит инде шәхси ул шәхеснең үзенә генә хас булырга тиеш тормышы. Аны ничек бүләргә? Ул үзеннән үзе бүлә. Юк, шулай да кайбер артистлар, кайбер шәхесләр чыгарып салалар бит. Үзләренең менә хатын белән кычкырыштым, шуңа күрә концертыбыз булмый калды дип мәсьәләләрендә. Әйбәт. Менә сез моңа ничек карсыз, кирәкле әйбер микән? Мин Резидә бер кешене дә алай әйтергә ярамый, булай әйтергә ярамый дип әйтә алмыйм, чөнки һәркемнең үз тормышына үз фикере. Мин мәсәлән инде шәхси икән, ул шәхси булырга тиеш. Театр икән инде, ул театр булырга тиеш. Урам икән инде, ул студия икән инде, ул студия булырга тиеш. Монда шул бутарга ярамый. Сәхнә белән тормышны дигән кебек, менә берсендә бутамыйм. Үзеннән үзе шик килеп чыга инде шулай. Бик табигый килеп чыга, ярый. Сездән өйрәнергә кирәк бу әйбергә, рәхмәт. Резидә җаным, бу әйберләрне синнән өйрәнәм әле мин. Шулай менә. Фәнсәвия, менә тормышта халык арасында танылган шәхес үзен ничек тотырга тиешсең? Ул үзен ничектер өстен тотырга тиешме башкалардан? Әллә ул халык арасында булырга тиешме? Ачык. Русча ничек диләр, будь проще, к тебе потянутся диләр, шулай бит. Шундай булырга кирәкме? Менә минемчә дә шулай, сезнең дә шулаймы? Бик кыска җавап булды бит, Фәнсәвия. Аның каравы бүтәннәренә заклап сөйләшә алабыз. Алайса, чираттагы соравым шушындый. Бүгенгесе көндә яшьләргә тәртип яганнан кемне үрнәк итеп куяр идегез? Һәм гомумән яшьләрне үз артыңнан ияртеп буламы икән? Мин хәзер Аксакалы бабай кебек булам инде бу сүзне әйтсәм. Юк, сез Аксакалы бабай түгел, сез 22 ел буе театрда эшләгән бик тәҗрибәле артист һәм дини кеше, һәм гомумән акыллы кеше. Хөрмәтле тамашачыларым,
Hürmetli sırao birişi Rizide dostum. Min yaşlarga gana tül bütün kişilik dünyasına örnek bularday şahısını Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dip eytirdim. Çünkü anın tırmışı, anın şu dünyalıqını ahiret için alıp barığı, küp okusan da, küp gibretler alsan da, sana bulay dip görsetirge de bulay yeterlik. Bütün anın bulgan vakıgalarga, bütün situatsiyalarga özünün dürüst dip tabılgan beyesi var. Hem elbette şundan örnek alıp yaşasak, biz mena kalsa çıkıp kalgan adamlardan bulmasın. Rahmat sizge. Min sorayım hele Rizide. Siz soruyorsunuz. Eye, Pek. sıramım iken, Sırayım de. yarar. Teatr bilen şahsi turmuşna hem de yine televizyonda şu işne hem de simbitinde bizning popüler kişi dip özüngni sanavdan biraz çetinsinesin iyime. Biz erler nişiktir bik akıl bilen kabul ederiz. Xotin kızıl jürek bilen kabul eder. Mena şu bütün rayonlarını birleştirgende senin yüreğin aşağı öteme. Elle başını da işe koşasın mı? Sana ziyan getirmeyeyim diyeyim. Bik burş olmayasın mı diyeyim. Bik burş nisinle soklap kana tatası kilesine. Sen şu haletege konsertler alıp barganda da canasın ki yesin. Bırşılasın, senin bırşılağını korup ötenler bırşıla. Onun iri var mısın deyip de sıravşılar bolğan. Şulay mı ne? Başta iyi. Siz nerede deysen var mısınız? Onun balası da var deyip etken iminde. Anasın sen mine söktün, nig alay deyip etken iminde. Yerinde yok. O vakitte sen kiyim başlık Yok. Minen de o vakitta kiyde tügüleyim. Yani o temini yabık. Şundan da min yüreğime bik yakın olam. Mine kalsa artık yakın olam. Olay kerakmidir deyindi, lakin bizni şulay terbiyelegenlerdir indi күрәсең. Benim en iyi yağından kiledir ol. Şuna göre min ürenem mene şulay yakın olmaska, artık borçulmaska, Xudayga tapşırıp, tыныç көңіл bilen жерine jitkirip başqarıga. Allah'a tapşırıp. Rahmet sorağınız için, rahmet cevaplarınız için. Sizde көрерге biz bik şad bulduk sizin şairlarınızı iştirge, külürge, akıllı fikirlerinizni iştirge. Mena kalsa tamaşaçılarımız da teatr turunda, din turunda, әлгі iki yönelişinin birge örülüp baruğu turunda akıllı gına fikirler işittiler, özlerine gerekli məlumat aldılar mena kalsa hem. Bunun için sizge bik zor rahmet, alдағы günlerde de sizge uğuşlar, sahnede, teatr sahnesinde, konsertlarda, kişelerde, kinolarda, tağın birge şulay ijatта iştirakçıга etsin. Amin şulay bulsun Rizide, seni de şulay şakuruğuzga, şunda жылы матур әңгәмә kuruğunga, şınlap da koy bir kişi bilen sileşe başlaganda sırazı mına bulay oturasın. Senin özünden özü şulay aşıp jibere turgan sıralar tüzüğünge, hem de indi eybet әңгәмәдәш, partnyor, kollega bulganın için şeksiz rahmetlerini bildirem. Hürmetli gözler kardeşler, ben sizin bilen sağollaşam, rahmet iktibarınızga, bizden bilen kalağız. Hürmetli dostlar, sizin bilen de sağollaşabız. Sizin bilen min Rizide Саляхова buldum. Келесі очрашуларга кадәр. Bizden bilen Хызур ТВ'да калыгыз.